Эт. Эт. Эт кешенең тугры дусты һәм булышчысы. Этләр исне яхшы тоя. Көшек. Көшек. Көшек эт баласы. Яңа туган көшек күп йоклый. Көшекләр балалар белән уйнарга ярата. Песи, мәше. Песи, мәше. Песиләр аучылар. Алар тышкан һәм кошлар тота. Песиләр көненә 16-18 сәгать йоклыйлар. Песи баласы. Песи баласы. Песи балалары бик кечкенә булып туалар. Алар начар күрә һәм начар ишетә. Песи балаларына үсәр өчен җылы кирәк. Куян. Куян. Йорт куяннары читлектә яши. Алар кишер һәм кәбестә ашарга ярата. Куяннар бик куркак.